Прекрасный молодежь, так надежный, воспитанный, так что прекрасная молодежь для будущего. Сәлем, дуслар. Менә дуслар, тыңлабызгансыздар, шундый оптимистик рухлы безнең хөрмәтле ветераннарыбыз. Шуларның берсе Сәхап абый Илалов сугышка 1942 елда китә. Һәм аңа нибары 18 яшь кенә була. Менә күрәсез, аның күкрәгендә күпме медаль. Әлбәттә, инде бу медальләр шушы дәһшәтле сугыш елларының бер истәлеге. Исәннәрнең кадерен белик. Илебез 74нче җылы, чәчәкле, матур, инде аяз күкле язын каршы алды. Яшьләр тукталышының бүгенге чыгарылышында безгә шушы тыныч тормышны бүләк итүчеләрне искә алырбыз. Ветераннарга булышу безнең иң зур бурычыбыз. Шуңа күрә аларга ярдәм кулын сузарга ашыгыгыз. Казан кооператив институтында Бөек Ватан сугышы ветераны Харих Салихҗан улы Салихов белән очрашу чарасы үтте. Күкрәкләренә орден медальләр таккан чал чәчле ветераныбызны күргәч, барлык килгән кунакларның безгә тыныч тормыш бүләк иткән өчен рәхмәт хисе уянды. Харис хәзрәт, сез ветеран сугышы буларак яшьләргә нинди теләкләрегез бар иде? Сугыш ветераны буларак минем яшәргә бер генә теләгем бар иде. Ул да булса яшәргә, үлмәскә. Менә ул мин шуннан да зур теләгем юк иде. Менә хәзер 92 яшь. Менә шушы 92 яшьнең иң мөкаддәс һәр минуты балаларга якын булу, мөлаем булу, аларны юатышу. Һәм кая гына барсалар да балалар, кемнәр белән генә очрашсалар да, нинди генә океаннарда кишеп әйләнеп кайтсалар да, минем балаларга иң зур теләгем тәртипле булу. Сүзең, куәтең, хәрәкәтең илән һәр җирдә дә башкаларга үрнәк булу. Бер генә дә булса кешене рәнҗетмәү. Кичкенәдән, сагый вакыттан әгәр дә бала шуны калбенә, күңеленә салып куя икән, гомеренең хәерле дәвамында һәр вакытта ул бу сүзгә тугры була. Бүгенге көндә яши торган балалар кемгә шушы матур тормышлары белән кемгә рәхмәт әйтүләрен белергә тиеш. Менә бүген безнең ветераннар җыелды. Алар шушы олуг кешеләр, бийек кешеләр, шушы студентларыбызга сугышта булган очракларын сөйләп, ул тормышларын сөйләп, студентлар бүгенге тормышларының, бүген матур тормышның гыйбрәтләрен белеп, шул тормышка риза булып яшәсеннәр иде. Күрдем, үз күзләрем белән үкреп акты ничек елгалар. Балалар күк ничек үкси, яшен түкте ярсып җир ана. Үзем күрдем, ничек моңлы кояш болыт аша җиргә сузылып, үксе үксез балаларым. Сугышның тынганына күпме еллар узса да, халыкның хәтерендә Бөек Ватан сугышы иң авыр, иң дәһшәтле сугыш буларак сакланыр.
9 май бәйрәменең күркәм традициясе үлемсез полк акциясы. Быел да яшьләр туганнарының фотолары белән урамга чыкты. Шул исәптән хәбәрчебез Зөлфия Хәсәнова да. Үлемсез полк чыннан да үлемсез икәнен күрсәтте. Чөнки 9 майда меңләгән кеше Казан урамнарында үзенең әби-бабайларының геройлыкларын искә төшереп, аларга рәхмәт әйтеп, шушы акцияда катнаша. Данная акция 9 мая проходит у нас уже 5-й год, с 2015 года. Тогда у нас участвовало 3000 человек в Парке Победы. Сейчас у нас уже в том году 163 тысячи, в этом году, я думаю, еще больше. Мы не ссылаемся на цифры, для нас это не главное, но это показатель того, что это всенародная акция, все хотят принять участие. И ежегодно количество участников растет в связи с тем, что друзья, родственники рассказывают о том, что они принимали участие, и все хотят принять участие. Если посмотреть, сейчас пройтись вот среди колонны, там люди стоят, общаются, рассказывают свою историю, да, о своем герое, о семейном герое, рассказывают, передают свои чувства, которые у них сейчас есть, и это основное, это самое главное в рамках бессмертного полка. Син бүген үлемсез полкның әйдә барышчысы булып торасың. Сиңа шу вазифаны тапшыру ул дулкынландыргыч моментмы? Нинди хисләр кичерәсең? Әлбәттә, бу бик дулкынландыргыч минем өчен. Мин беренче тапкыр мондый зур күләмдәге үлемсез полк акциясында катнашам. Һәм инде беренче рәттә бару миңа лаек булган өчен мин бик шатмын. Инде безнең арттан шундый зур инде колонна барачак. Инде бу шуннан да бик дулкынландыручы булып тора. Ләйсән, син дә үзеңнең хисләрең турында сөйләп кит инде. Мин бик горурланам бу бәйрәм белән. Ул безнең гел йөрәктә, гел уйда һәм бу баннерны алып барып, мин үземне горур дип уйлыйм. Минем дәвәтием үзем сугышта булган иде һәм ул сугышта кайтты. Ул минем кайтты да һәм аннары безгә балаларга һәм хисләр сөйләде. Бу минем дәвәтием, әниемнең әтисе була, ул сугышта сугышкан һәм авыртуына карамастан 9 майга кадәр сугышын дәвам иткән. Тугышы буенча без Кукмара районыннан булабыз инде. Шул менә Удмурт бабайыбыз Ленинградта үзе вафат булган ие. Шул блокада Ленинграда. Әле менә бергәлектә монда дип әйтик. Мы сегодня пришли всей семьей, взяли всех 4 наших дедушек, 3-й год подряд ходим. Вот сначала с 2 только дедушками ходили, потом вот через военные архивы подняли вот эту всю память, нашли всю информацию, сделали еще дедушек. Еще одного не смогли взять, просто уже рук не хватило, про дедушку не взяли бы. Biz bugün әби-бабайларыбызны искә алырга килдек, ләкин фотографияларыбыз калмады, югалып бетте. Но без онытмыйбыз, әби-бабайыбызны килдек, бессмертный полкка. Горурланасызмы? Горурланабыз. Сезнең кемнәрегез катнашкан ие сугышта? Минем прадедушкам, прабабушкам, әти ягыннан да, әби ягыннан да, баба ягыннан да. Ишетсен барлык галәм.
Май айында мәктәп укучылары, студентлар, мөхтәрәм ветераннарыбызга ярдәм итә. Безнең республикабызда җиңү волонтерлары бар. Шуларның берсе Динә Гилязова. Динә, сәлам. Нинди эшләр башкарасыз шушы бәйрәм алдыннан? Исәмсез, без инде төрле акциялар үткәрәбез, квестлар. Менә 25 апрельдән башлап безнең Казанда Георгиевский ленточка дигән акция үтә. Без 15 мең ленточкаларны тараттык инде. Шулай ук ветераннарга булышабыз, йөрибез. Ветераннарга нинди ярдәм күрсәтәсез? Безнең акция бар, письмо победы дип атала. Без менә мәктәпкә барып, шундый хатлар язып балалар белән ветераннарга барабыз. Анда инде нинди ярдәм кирәк, шулай булышабыз. Кайберсе белән сөйләшеп кенә утырабыз, кайберсегә ниндидер ярдәм кирәк, булышабыз инде шулай. Менә җиңү волонтерларына ничек язылырга була? Кайдан мәгълүмат алырга була? Без бөтен социаль ширтәләрдә бар, Instagram, ВКонтакте, шулай ук кушылып та ярый. Бик күп мәктәпләрдә дә безнең школьный отрядлар бар. Һәм шул социаль ширтәләрдә әйе. Динә, волонтер юлында, волонтер эшендә сиңа бик зур уңышлар телим. Безнең яшьләр тукталышы алга таба дәвам итә. Барам, туманнарда югалам, юл булмавын беләм үзем, кабат сиңа югалам, каршы чык, каршы ал, үтенечем бер генә, югалтмады сине йөрәк, өнем төшем син генә, өнем төшем син генә. Бар дөнья җиңү язын каршылаганда студентлар үзләренә язгы кәеф белән китә. Агымдагы атнада бар яшьләрнең дә көтеп алган республика күләм студентлар язы фестивале узды. Быелгы фестиваль нәрсә белән истә калды? Алдагы сюжетта. Яз һәм студентлар безнең республикабызда гына түгел, барлык ил буенча инде синонимнарга әверелде. Ни өчен икәнен хәзер белербез. Чөнки бүген студентлар язының республика этабының гала концерты үтә. Һәм әрсезләр бу вакыйганы күрә алмый калмады. Ты что наделала? Это же была твоя зарплата! Вот так надо было! Деньги деньгам, деньги деньгам! Да ладно, все, хорош! Хөрмәтле кунакларны ничек итеп каршы алалар? Рәхмәт бик зур. Сезгә моның өчен түлиләрме? Нет, просто и жарко, наверное. Сез кайлардан килдегез? Бүген номер белән катнашасыз? Без Чаллы шәһәреннән килдек. Народный биюләр бийбез. Безнең ансамблебез Сәйяр исемле. Без бүген Кырым татарлары биюен биеп күрсәтәчәкбез. Мин мәсәлән 2нче класстан шөгыльләнеп бию белән. Һәрберсенең үзенең. Хәзер сез ничәнче класста? Хәзер инде 4нче курс. Ормадыгызмы? Юк. Аякларны Киресенчә, дәркерәгенә. Аяклары орта башламадыңызмы? Юк, әйбәт тә. Спорт. Карт кайгач күрербез инде. Нәрсә белән аерыла менә Чаллыдагы студентлар язы һәм Казанда үткән? Монда масштабы зуррак. Һәм төрле яктан номерлар. Сездә бер яклы гына. Ну, без үзебезнекеләрен күреп үскән. Бу люстрага шаган име. Кызлар, сез монда бүген нишлисез? Ни өчен шулай матур дип киендегез? Безнең беренче чиратта без Россиягә киттек. Безнең номер белән һәм бүген без региональный концертта катнашачакбыз. Алла бирсәм. Нинди номинациядә катнашасыз? Менә бу костюмнарны кем текте сезгә? Без үзебез тектек. Ну, безгә под руководством дип әйтим. Безнең руководительләр бар. Бик күп вакыт үтте шул. Сезне дизайнга ничек шулай нинди җилләр белән китерде?
Мин үзем шул кешене вакытта кызыксынам. Түгел белән модель буларак һәм бу университетта шундый һөнәрләр шундый группа булганы өчен бик шат булдым. Күргәнегезчә, бүгенге студентлар язы кояш кебек балкып торды һәм җылы үтте. Зөлфия Хасанова, Ильяс Хаялин махсус яшьләр тукталышы өчен. Яшьләр тукталышының һәр чыгарылышында без максатчан үз-үзенә ышанган геройларны күрсәтәбез. Бүгенгесе дә шундыйлардан. Җәлилдә туып үскән Илнар Шәмсетдинов үз эшен моннан 3 ел элек башлап җибәрә. Хәзерге вакытта аның карамагында чәч тарашхана һәм кофейня, ягъни кафе эш урыны. Ни өчен нәкъ менә ул шушы ике юнәлештә тукталганын без хәзер аның үзеннән сорарбыз. Сәлам, Илнар. Сәлам, Әзрәл, сиңа. О, Илнар кафе. Рәхмәт. Илнар, әйдәбез әңгәмәбезне башлап җибәрик. Белүемчә, синең менә бу эшмәкәрлек юлыңны иң элек әтиәнең кабул итмәгән. Нәрсә белән бәйле иде бу? Әйе, Әзрәл, дөрес. Мин үзем Җәлилдә тудым, Җәлилдә үстем, Җәлилдә укыдым. Әти-әнием алар геолог профессия буенча эшлиләр. Шуңа күрә миңа да киңәш бирделәр. Шул геолог, нефтяник булып эшләргә. 11 класс бетергәндә мин, естественно, әти-әнине тыңладым һәм Мәскәүгә укырга киттем. Мин МГУ университетта бетердем, нефтяник профессия буенча. Анарсан 4-нче курс биткәндә безнең практика булды Лукойл компанияда. Без практикага утырдык, 20 кыз, малай шул офис системаны сез аңлыйсыз. Миңа максимально кызыксындырмады шул профессия, чөнки иртән киләбез, утырабыз, эшлибез, обедка чыгабыз, анарсан кич китәбез өйгә. Роботлар. Ай. Миңа шул драйв кирәк иде. Драйв, шул риск, белмим. Креативлык, иҗадилык җитмәде. Шулай. Борай эшләдем, анарсан әти-әнигә шалтыратам. Әти-әни, вот мин анда бер тренинг булды Мәскәүдә, тренингны бетердем. Әти-әни бизнес ачарга телим. Миңа акча кирәк. Бирә аласызмы, пожалуйста, мин обязательно верну бер ярты елдан соң. Әни әйтте, ярый улым, давай попробуем, акча җибәрәбез. Әти әйтте, юк улым, эшләргә кирәк, шул бизнес ул безгә түгел, ул кайдадыр Америкада була, Европада була, Россиядә түгел. Әти рөхсәт бирмәде. Әти-әни рөхсәт бирмәгәч, мин Америкага китәргә уйладым. Америкада МГУ бетергән егет пицца ташучы булып эшкә урнаша. Бер караганда шул эш бик күп акча китерми кебек. Ләкин Америкада шундай әйбер бар. Халык син күп елмайсаң, синең күп акча була. Шулай кызык. Һәм шул пицца. Мин Америкада яшәсәм, иң бай хатын булыр идем. Шулай. Шуңа күрә татар кешеләрне анда бик ценит дип әйтергә дә була. Чөнки без бик күп елмаябыз, бик күп шараябыз. Шуңа күрә бер көнгә мин 20 мең сум эшләп ала идем. Нәби. Димәк, син Америкадан бик бай кайттың, дәйме? Шулай. Мин анда ярты ел эшләдем. Анарсан мин шул обратный билет алгач Мәскәүгә килдем һәм шул интернетка кирдем дә яздым. Нинди шәһәрдә бизнес ачарга була. Һәм анда бер рейтинг булды. Мин башта Мәскәүдә уйладым, ачарга минем беренче бизнес. Анда Мәскәү 20-нче урында булды һәм Казан 3-нче урында булды. Белмим нигә, анарсан берәр укыгач аңладым, Мәскәүдә бик зур конкуренция бар.
Казанда шундай конкуренция пока юк. Казанга килгәч, минем беренче направление ул парикмахерская. Вот без хәрәм монда утырабыз, минем парикмахерскийда беренче. Минемчә бик яхшы урын таптым. Бик күп кеше йөри, шуңа күрә монда да бик күп клиент бар. Һәм бу парикмахерскийда хәзер уже 2нче ел бара. 2нче ел бара, бик яхшы эшлибез. Демәк, урыннан да күбәйеп тора, әйеме? Конечно. Бизнеста Америкада әйтәләр, беренче ул location. Location ул беренче правило бизнесның. Илнар, сез әле бик яшь, ләкин шулай да инде синең тәҗрибәң бар. Менә әйтеп кит әле, нинди кыенлыклар белән очрашырга туры килде? Бүген синең мастер авырып китте, иртәгә налоговый килде. 3нче көн, белмим, оборудование ватылды, я. Шуңа күрә минемчә, вот шул проблемаларны шишу, ул основной характеристика бизнесменларга. Без тагын бер направление ачтык, ул кофе бары. Шулай без bir federal компания белән хәзер договор подписали, һәм безнең кофе бар аларның территорияларында ачабыз. Но русча әйтсәк, сотрудничаем с большой компанией. Шуңа күрә безнең планнар бик амбициозный. Безнең яшьләребезгә синең теләкләрең. Яшьләр, минем киңәшем, күңелегез нәрсә куша, шуны эшләгез. Беркемне дә тыңламагыз, эшләгез. Йөрәгеңне аш каршыга атла, ләкин син кабат китәсең, йөрәк ярыла. Кара төндә айың булырмын мин, ләкин миннән бары көләсең син. Ни кирәк сиңа, җавабын эзлим. Башка кызлар арасында сине күзлим. Һәр күңелдә сине саган яралар, аларны тик вакытта алар. Минем хисләрем белән син уйнама, гел артыңнан йөрермен дип уйлама. Һәр күңелдә сине саган яралар, аларны тик вакытта алар. Минем хисләрем белән син уйнама, гел артыңнан йөрермен дип уйлама. Мин сиңа дәшәм, син мине тыңла. Хисләрдән куркма, күземә кара. Ләкин син кабат китәсең, ничек чыдарга? Синең өчен барына әзер мин, ләкин миннән һаман көләсең син. Ни кирәк сиңа, җавабын эзлим. Башка кызлар арасында сине күзлим. Һәр күңелдә сине саган яралар, аларны тик вакытта алар. Минем хисләрем белән син уйнама, гел артыңнан йөрермен дип уйлама. Һәр күңелдә сине саган яралар, аларны тик вакытта алар. Минем хисләрем белән син уйнама, гел артыңнан йөрермен дип уйлама. Безнең юллар тик параллельдә, кисешмәс бердә бу дәвердә. Бәлки бәхетле кушылганнар, язмышка ришвәт биргәннәр. Син минем җинаятны шаһиты, хисләрне үтердем, сүнде уты. Юк шаһит түгел, син агу, йөрәкне җитә, шагу. Һәр күңелдә сине саган яралар, аларны тик вакытта алар. Минем хисләрем белән син уйнама, гел артыңнан йөрермен дип уйлама. Һәр күңелдә сине саган яралар, аларны тик вакытта алар. Минем хисләрем белән син уйнама, гел артыңнан йөрермен дип уйлама.
Айлама. Бүгенгә ярты сәгатьлек тукталышыбыз озагына якынлашты. Синең белән Айзилә һәм Ваня диләр очрашканга кадәр. Сау бул. Эх, мин шәпләре